Кышкы каникулдар уен көлкөгә бай, күңелле ялгына түгел. Бозлавыкта һәм тауда шуып имгәнүләр осырула. Дәваханаларның травматология бүлектәре был осорда нисек эшләй, имгәнүдән нисек һакланырга? Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы табиб-травматолог, югары категориялы ортопед, Башкортстанның атказанган табибы Радик Нурлыгаянов. Радик Зөфәрович, һаумыгыз. Шулай итеп, әлеге вакытта кышкы уен көлкенең кызган мәле һеҙҙең бүлектәр нисек эшләй? Яңа еллар ел гадәттәгечә матур үтә бит инде. Шул ук вакытта Оҙайлы каникулдар. Шушы вакытта нәрсә дип әйтергә мөмкин, теге песигә бәйрәм тышканга үлемдәй біз травматологлар шу тышкан хәлендә бүген мин инде шаяртып әйтәм. Шуннан да травматологлар көнне төнгә ялгап эшлиләр. Чөнки шушындай бәйрәмнәр вакытында дәваханаларга мөрәҗәгать итүчеләр саны арта. Мин бу хәлне хәтта авыл хуҗалыгында урак өсте белән чагыштырыр идем. Чөнки кисәк кенә шушы вакытта мөрәҗәгать итүчеләр саны арта. Пациенттар гомумән нинди имгәнүләр, ярәхәтләнүләр менән мөрәҗәгать итә бу осорда һеҙгә? Күбрәк инде тубыктан аста балтыр сөягенең аскы өлеше ладышки дибез. Шуннан соң беләзек сөяк менә монда. Шуннан соң бут муентыгы олы яшьтәгеләрдә күзәтелә шайка бедра. Шуннан соң умыртка сөяге сынулар яшенде. Менә бу бит инде теге көнкүрештә булган ниләр белән дә травмалар белән дә имгәнүләр. Шулай ук теге спорт белән шөгыльләнгәндә алган травмалар күбрәк күзәтелә инде. Спорт дигәнем шул чаңгы, коньки, тюбинг. Менә элекке елларны күбрәк теге катоктан шуып, конькида, чаңгыда шуып, егылып төрле җәрәхәтләр белән күбрәк китерәләр. Быелгы елны алар әзрәк булды. Шул ук вакытта тюбингтан алган җәрәхәтләр быел күбрәк. Ул балаларда да, олыларда да шул хәл. Тюбингта шауырга яратучы балаларга һәм өлкәндәргә нимә кәңәш итәрһегез? Тулыһынса был шоудан, был күңел асудан бәлки баш тартып та булмайды. Шулай да нимәгәлер бәлки игътибар итәргә кирәктер. Менә күп вакытта шундай авыр җәрәхәтләр алучылар арасында сез дигәндә несанкционированный катокларда, шундай таулардан шуып җәрәхәт алган рөхсәт ителмәгән урыннардан инде. Шуңа күрә рөхсәт ителгән урында теге под присмотром шулай шуырга киңәш итәләр. Коткаручылар эшләгән җирдә, димәк шулай. Әлбәттә. Бүген ул әүдем ял гына түгел, кеше сәламәтлегенә хатта тик ултыру да зыян яһай, шулай бит. Менә бу яһәттән инде фикерләр һәм кәңәшләр yetkерәһегез. Чөнки әүдем ял тамамланды, кышкы каникулдар тамамланды һәм кешеләр офисларга, кемдер онлайн укуларга кабаттан күсте һәм көне буена компьютер артында ултырабыз. Менә бу соракта безнең һаулыкка нинди зыян килә? Элек бит инде без бәләкәй чакта әткәнкиләр тыштан алып керелмәйләр. Хәзер дөньялар үзгәрде, киресенчә һәр тышка куып чыгара алмыйлар. Урамга уйнарга балалар барсы да өйдә утыралар, смартфон, компьютер алдында. Әлбәттә, узак компьютер алдында утыру организмга кире тәэсир ясый. Беренчедән ул гиподинамия. Гиподинамия бөтен орган һәм системаларга да кире тәэсир итә. Мин инде теге йөрәк кан авыруларына тукталмыйча сөяк турында гына әйтәм. Сөяккә ул кире йогынты ясый, шул исәптән кальций күпләп бүленеп чыга башлый. Бу остеопорозга китерә. Шуннан соң мышцалар, мускуллар атрофироваться итә. Балаларда аеруча сколиоз барлыкка килә. Шуннан соң узак утыру бит инде ул компьютер бит инде электромагнит нурлар бүлеп чыгара. Алар күзгә начар тәэсир итә, күз күрү начарая. Шуннан соң тагы да бер начар хәл инде ул тромбозларга китергә мөмкин. Узак кеше балалар инде аеруча көне буе утыра икән, теге нисез хәрәкәтсез кан уешып, веналарда ул тромбозларга китергә мөмкин. Хәтта шундый
Булды шундай случай. Былтыр яшь кенә бер егет үлеп китте кисәк кенә тромбоин болейдан. Демәк, әгәр дә безнең эшебез компьютер артында көне буена ултыруга бәйле икән, вакыт менән бына күпме вакыт һайын эштән бүленеп торып ярты сәгать сайын хәрәкәтләнергә кирәк. Ярты сәгать һайын. Әгәр дә инде кешедә теге ниндидер веналар, ниләр, кан тамырлары авырулары була икән, аларга инде аеруча бик булырга кирәк, сак булырга кирәк бу җәһәттән. Һәм һез башкалала остеопорозды профилактика үҙәгендә лә эшләйһегеҙ. Бына был үҙәк тураһында ла мәғлүмәт белгегә килә. Унда нисек эләгергә, нимәнән дауалайһығыҙ һәм нимәне профилактикалайһығыҙ? Уфа шәһәренең остеопорозны профилактикалау, диагностикалау һәм дауалау үзәге 15 елдан бирле эшләп килә. Ул 21-нче поликлиника нигезендә барлыкка килде һәм шунда эшли. Анда күренер өчен дә диагностикалау өчен анда безнең денситометр эшли. Ул нидә безнең шәһәрдә 2 орында гына бар, 6-нчы больницада һәм бездә монда инде регистратурага шылтыратып 232-32-98 телефон аша язылып күренергә мөмкин. Бездә консультация юк. Консультация мөмкин бушка. Шуңа күрә безгә килеп күренергә мөмкин. Чөнки остеопороз бик куркыныч. Авыру ул бүгенге көндә яшәрә, ул бот буентыгы сынуына китәргә мөмкин. Бот буентыгы сынудан да шейка битраны күпчелек кешеләр үлеп тә калалар. Без ул яшьтәгеләр булман авыр димәк, ул яшәрә бул сир. Быел хәзер яшәрә, чөнки шул ук менә әйтеп үттек бит инде, компьютер, шуннан туклану, без хәзерге балалар нәрсәләр генә ашамайлар. Алар барсы да менә начар гадәтләр, алкоголь эчемлекләрен күпләп куллану, тәмәке тарту, шулай төрле теге ашамлыклар бит инде бүгенге көндә ниндиләре генә юк. Балалар ашыйлар, алар барсы остеопорозга китерә. Барһа ла югын дия димәк. Һез әйттегез, бына күп кенә сирдәр хәзер яшәрде дип, бына һезнең үҙәккә балалар һәм үсмерләр мөрәҗәгать итә. Гомумән үҙегезнең практикала бәлки һынаганһығыҙдыр. Яшьтәр араһында һуңгы вакытта уларның сәламәтлегендә нинди үзгәрештәр, тагыла нинди сирдәр яшәрә дип әйтеп була? Остеопороздан башка инде менә остеопорозны тагы да әйтеп үтәргә кирәк. Остеопороз яшәрә, шуңа күрә бүгенге остеопороз яшәргәннән киләчәктә менә 35-нче елга 3-4 тапкырга сөяк сынлар саны артырга мөмкин дип фараз итәләр галимнәр. Сколиоз чирләре бик күбәйде бит инде. Менә шушы чирләр основном шушы чирләр. Ничек профилактикаларга, туклануды үзгәртергәме? Беренчедән инде хәрәкәтләнү әйтеп үттек. Икенчедән рациональ туклану, теге рационда күбрәк кальций, D витамины, аксым булырга тиеш. Шуннан соң начар гадәтләрдән баш тарту, сәламәт тормыш алып бару. Медицина һуңгы вакытта бер урында гына тормай, айрысы һуңгы елларда башка юнәлештәр, башка өлкәләр кебек шулай ук бик тиз һәм йылдам үсешә. Безнең Башкортостанда бына ортопедия, травматология буенча нинди катмарлы операциялар яһау мөмкинлеге булды? Элек бит инде бөтен сөяк сынауларында без күбрәк гипс белән дәвалый идек. Ул гипс бит инде беренче айга салына, шуннан соң аны алганнан соң теге буыннар теге бүгелмәй, сыгылмай, шуңа күрә озак реабилитация үтәргә туры килә иде. Хәзерге бүгенге көндә күбрәк сөяк сынауларын без операция ярдәмендә дәвалыйбыз. Төрле яңа пластиналар чыга. Соңгы вакытта интермедуляр стержень кулланабыз, сөяк сынганда инде аюча ул балтыр сөяге, бот сөяге сынганда менә теге бу стержень сөяк эченә кертелә дә, кеше операциядан соң 2-3 көнне басып йөрергә мөмкин. Шуннан соң ул инде бөтен илләрдә дә шулай эндопротезирование хәзер беренче планга чыгып килә, артрозларны дәвалаганда соңгы стадияларында ул инде артроз ул теге буыннарның ашалуы, таралуы дип әйтергә кирәк. Кеше уже йөри алмый башлый, авыртына. Шунда бу буыннарны
ясалма буынларга алыштыру операциясы инде эндопротезирование. Демәк, ул хәзер Башкортстанда ла аткарыла. Башкортстанда да, Уфа шәһәрендә барлык дәваханаларда да травматология булган отделениеларда барысында да эшләнә. Шуңа кешенең тормыш сыйфаты үзгәрә, арта. Шуннан соң менә фармакогенетика, менә бөтен медицинаның бөтен ниләренә дә сфераларына да үтеп керә башлады соңгы вакытта. Менә теге мисал өчен диклофенак без аяк авыртканда бөтен кешегә дә диклофенак тәкъдим итәбез. Мин теге мисал өчен генә әйтәм. Бит кемгәдер бу бара, бу препарат кемгәдер бармый. Фармакогенетика нәрсәдән бу тора, нәрсә нигезендә менә бу препаратларга кемдәдер рецептор бар, кемдәдер юк. Ягъни кемгәдер ярдәм итә, кемгәдер ярдәм итми. Менә шу фармакогенетика ысулларына нигезләнеп, алдан ук белеп булачак, кемгә бу препарат ярдәм итә, кемгә ярдәм итми. Кемгәдер диклофенак, икенче икенче препараттар ярдәм итәргә, димәк. Иҗатка вакыт каламы? Без беләбез, бит пьесаларда язасыз, соңгы вакытта яңа әсәрләр язганыгыз булдымы? Соңгы вакытта Алтын нигезле авыл дигән музыкаль комедия яздым. Ул Казанда үткәрелгән пьесалар конкурсында 3нче урынны алды. Бүгенге көндә аны Нур театры үз репертуарына алды. Казандагы Тинчурин театрында бу пьеса белән бүгенге көндә кызыксына. Һезгә уңышлар теләйбез бу юнәлештә артабанда. Һәм тамашачыларга бәлки кыска гына кәңәшләр дә әйтерһегез. Һава торышына карап киенергә, аяк киемендә теге һава торышына карап ярашлысын киерергә кирәк. Шуннан инде әгәр дә төрле теге ситуациялар белән егылган вакытта теге кайбер кешеләр үзләре утыртырга уйлыйлар, теге сынган урынны, тайган урынны кичекмәстән безнең дәвалау учреждениеларына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр дә инде кул или аяк сынып теге, без белмәйбез инде, ул сынган дип уйлыйбыз инде. Ул вакытта тугынларга кирәк урынын теге кул астында булган төрле фанер кисәкләре, картон кисәкләре белән бәйләп куеп, беренче ярдәм күрсәтергә кирәк. Һәм мотлак рәвештә табибларга мөрәҗәгать итәргә шулай бит. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, эшегездә һәм иҗатыгызда һәргә зур уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла травматолог, югары категориялы ортопед, Башкортстанның атказанган табибы Радик Нурлыгаянов булды. Үзегезнең һәм якындарыгызның сәламәтлегенә игътибарлы булыгыз, сау сәламәт булыгыз.